Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Татарстан оборона министрлыгы белән 25 мартка кадәр хәрби хезмәткә контракт төзегән гражданнар 400 мең сум акча алачак. Бу турыда Казандагы контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пункты җитәкчесе урынбасары майор Рөстәм Сафиуллин хәбәр итте. Моңарчы контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум иде. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Республикада махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм туплап җибәрү эше дәвам итә. Әлеге эштә Әгерҗе районы халкы да күңел җылысын салып, алгы сызыкта булган хәрбиләргә ярдәм итә. Кичкетан авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе булып эшләгән Рамилә Хикмәтуллина битараф булмаган кешеләрне җыеп, маскировка челтәрләре, окоп шәмнәре, үй ризыклары әзерлиләр. Гуманитар ярдәм җыюның тукталганы да юк. Иң мөһиме, егетләр исән-сау әйләнеп кайтсыннар диялар. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов быел узачак Сабан туе көннәрен раслады. Шул хактагы указ Татарстан җитәкчесенең рәсми порталында бастырылды. Республиканың район үзәкләрендә һәм авылларында татар халык бәйрәме 8-9 июньдә, Чаллыда 15 июньдә, башкалабыз Казанда 23 июньдә уза. Әлеге даталар җирле үзидарә органнары тәкъдимнәрен исәпкә алып билгеләнгән. Онлайн белем алу мәдрәсәләрдә дә гадәти күренешкә әверелде. Опанай мәдрәсәсе Минзәлә районы мөслимәләре өчен махсус онлайн дәресләр үткәрде. Сертификатлар тапшыру тантанасыннан Мөршидә Җихан репортажы. Гыйлемле булу һәрберебез өчен мөһим һәм белем алуга яшь чикләүләре юк. Остазыбыз Нияз хәзрәт безгә дәрес бирде. Минзәләнең ерак авылларында яшәгән дин гыйлеменә сусаган халыкны уятты. Апанай мәчете каршындагы онлайн мәдрәсә аша дини гыйлем алуга омтылучылар шактый. Иң актив тыңлаучылар Минзәлә районының мөслимәләре булды. Аннары алар имтихан бирделәр, һәм бик уңышлы бирделәр, бик тырыштылар. Мин бик сокландым аларның белемнәрен ишеткәч, һәм барысы да инде сертификат алырга лаеклы булды. Мөслимәләрне барлап һәр вакыт үсендереп торучы Роза Фәхретдинова кебек баш мөгаллимә дә кирәк онлайн укыганда. 366 шәкерткә белем бирәбез. Шуларның 94-те балаларга белем бирәбез. Һәм инде белем биргәчтен мәчетләрдәге мәдрәсәләрдә эшләгәчтен безгә үзебезгә дә гел һәр даим белемебезне артып тору кирәк. Рухи тәрбия бирү һәм дини белем алуга район хакимияте җитәкчелеге дә теләктәшлек белдереп һәр даим ярдәм итә. Хәзер біз күбрәк күрсәтә башладык. Элек бит безнең татар мәчеткә барса да, аның турында бик күп сөйләшмәй иде, ул үзе бара иде, иман намазын укый, иман юлында иде. Ләкин хәзерге вакытта без моның турында яшьләргә күбрәк әйтәбез, күбрәк сөйлибез һәм бу безнең мәчетләребезне күрсәтәбез, дин юлындагы кешеләрне, гаиләләрне, үрнәк гаиләләрне күрсәтәбез. Бу безнең өчен бик ышанычлы, матур үрнәк. Үрнәк гаиләләр буларак Ялаловлар, Нигъмәтуллиннар, Гыйләҗевләр һәм Зәкиевлар гаиләләре бүләкләнде. 24 елда безнең Рәсәй президенты белән игълан ителгән гаилә елы буларак, менә бу чараның да инде шушы гаилә елына багышлап уздырылуы безнең авылда, безнең яңа мәчетебездә бигрәк күркәм. Әлбәттә, үрнәк итеп сөйләрлек гаиләләр катнашында әле ел дәвамында Минзәләдә бик күп чаралар узар. Әмма монысы беренчесе һәм безнең җирлектә узуы белән кадерле ди Айрат Галимов. Безнең авыл җирлегенә 6 авыл керә, һәм анда 600-гә якын кеше яши инде. Һәм авылы аның үзәге булып тора инде. Безнең авылда безнең авыл җирлегендә берничә төрле милләт яши. Без бер-беребез белән һәр вакытта да дуст, тату булдык. Рәсми рәвештә ачылмаса да Аю авылы мәчетендә гыйлем алу, киләчәк буынга тәрбия бирү юнәлешендә күркәм эшләр күптән башланган. Киләчәктә тагын да кулачлырак дәвам итәр дигән ышаныч та бар. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Елдагыча Татарстанның иҗади сәләткә ия ветераннары Балкыш үзешчән башкаручылар фестивалендә талантларын күрсәтә ала. Быел фестиваль инде 8-нче тапкыр үтә. Бу көннәрдә 7 зона үзәгендә чараның 2-нче этабы бара. Шуларның берсе Арча шәһәрендә булып узды. Талантлы ветераннар чыгышын Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты.
Арча район мәдәният йортында ветераннар арасында һәвәскәр башкаручыларның Балкыш 8-нче республика фестиваленең зона этабы булып узды. Әлеге чарада Арча, Әтнә, Теләче, Биектау, Балык бистәсе районнарыннан килгән үзешчән артистлар катнашты. Шу хәле мотор кичә безнең бүгенге көндә районыбызда бара. Бүген 5 районнан 250-гә якын кеше безнең районыбызда кунакта дип әйтсәң дә була, үзләренең көчләрен сынар дип әйтсәк дә була, концерт номерлары куялар дип әйтсәк дә була. Һәм әлбәттә бу безнең өчен бик шатлыклы вакыйга инде. Үзебезнең районда да бик зур күләмле эшләр башкарылды, 500-дән артык кеше катнашты, 100-гә якын номер карадык. Менә һәм шуның 12-се бүгенге көндә инде безнең жюри сайлап алып чыгарып, алар бүгенге көндә менә нәкъ ветераннарыбызның Балкыш бүгенге көндә фестивалендә катнашалар. Фестиваль Татарстанда яшәүче өлкән буын вәкилләренең иҗади мөмкинлекләрен ачу, рухи үсеш өчен шартлар булдыруга юнәлдерелгән. Үзешчән артистларыбыз алар. Монда бер дә профессионаллар юк. Алар трактористлар айымы, алар укытучылар, алар врачлар, алар телекчеләр, һәм башкалар. Менә шушы 200 кеше арасында барлыгы 60лап номер таңларга тиешбез. Инде республика жюри Әймәт Африка Мартин улының җитәкчесе аны алар арасыннан лауреатларын сайларга тиешләр. Җыр бәйрәме ул яшәргә өмет бирә, дәрт бирә. Ул стимул жизни, прощаться, Әймәт. Җыр булганда кеше авыртуында оныта, хәсрәтен оныта. 50 яшьтән алып 92 яшькә кадәр. Авылның йөзек кашлары дип әйтәм шушы пенсионерларыбыз. Пенсионерларыбыз барысына булган. Суга да булышалар, биргә дә сталар, җырларга да сталар. Күңелләре күтәренкә күрәсез бит. Бөтенесе елмаеп торалар. Матур костюмнар, тәкләр алар. Бөтенесе әзер. Фестивальдә татар халкының онытылып барган җырлары яңгырады, мөнәҗәтләр әйтелде, фольклор күренешләре сәхнәләштерелде. Һәр чыгыш тамашачылар күңеленә хуш килде. Катнашучыларның чыгышларын мәртәбәле жюри бәяләде. Ул мине менә йорт өй эшләреннән мине арындыра ул. Мин үзем яшь чагымда тракторист 10 ел эшләдем, шофер булып 12 ел эшләдем. Шуннан лайыклы ялга чыккачтым менә 2012 елдан бирле шушы Балкышта катнашам. Арча Пит колледжында музыка укыттым 40 ел буена. Шулай итеп йөргәч, яшьне сизмисең икән аны. Өлкән кешеләребез белән яшьләр шикелле иттереп, шулай итеп уйнап җырлап яшибез. Балкыш 8-нче республика фестивалендә катнашкан үзешчәннәр дипломнар белән бүләкләнде. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Иртәгә язның иң матур, иң якты көне 8 март. Бәйрәм уңаеннан Казан паркларында төрле чаралар оештырыла. Шулай ук Казан Телемон арасында халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан котлау күрергә мөмкин була. Бәйрәм иллюминациясе кичке сәгать 5-тән 11-гә кадәр эшли. Халыкара хатын-кызлар көне Россиядә һәм башка илләрдә инде гасырдан артык билгеләп үтелә. Бу көнне иратлар гүзәл затларга бүләкләр әзерли. Быел нинди бүләкләргә өстенлек бирелә? Тыңлап һәм карап үтик. Менә монда хәзер чикләүләр алып кайтып барадыр. Минем кызларга өләшергә дип төрле чикләүләр. Цветы будем дарить женщинам. Һәрвакыт елмайсыннар, бәхетле булсыннар, исән сау булсыннар. Татарстан әһленет бәйрәм белән 8 март бәйрәмлек кызларын тәбриклим. Өзбекстан салам. Будь всегда счастливы, красивы. Якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән котлыйсыбыз килә. Сезгә саулык, сәламәтлек телисебез килә. Шушы чәчәкләр кебек гел балкып торыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.